Молодежь сегодняшняя – это, конечно, продолжение традиций тех поколений, которые тоже были молодыми когда-то. То есть сегодняшнее поколение – это одна из нитей, одна из колен, которая еще берет с самого начала, с самого, скажем, осевого времени. Что бы я хотел пожелать молодежи? Ведь что такое молодежь? Что такое молодость? Молодость – это сочетание трех начал. Есть молодость возрастная, которая, к сожалению, которая не вечна, и она может погаснуть, во всяком случае, будет уже снижаться своей красотой, своей пленительностью. Молодость возраста. Молодость ума. Молодость ума – это то, что дается во времени. То есть это то, что копится в течение всего времени своей жизни. Ну и третья молодость – это молодость духа. Вот эти три молодости, они редко встречаются. Вот я бы пожелал сегодняшнему поколению, чтобы вот эти три молодости – молодость возраста, молодость духа, молодость ума, чтобы они встретились и были мотором сегодняшней современной молодежи. И тогда будет все хорошо. Сезгә дәшәм, газиз татарларым, алтыннарым минем, талантларым, татарларым, сезне мактый, карлыгыплар бетә тамакларым, татарларым, алып сатарларым, татарларым, укымышлыларым, татарларым, бал кортлары кебек, эш атлары кебек, тырышларым. Татарларым, минем тапкырларым, чакматашлар кебек чыдамнарым. Кемнер соң әле без, күпме соң без? Мин ошына әле чыга алмадым. Күпме санасаң да, актарсаң да, татарымның милли катламнарын. Санап кына бетерерлек түгел бу дөньяның бөтен татарларын. Күпме кавым бергә береккәнбез, бөтен дөньясына танылганбыз. Тарих дигән бийек йолдызлыкта бөек татар булып кабынганбыз. Безне алда ниләр генә көтә, белә алмабыз шул теләсәк тә. Без яшибез бүген, татар килеш, без яшәргә тиеш киләчәктә. Татар юлы, ул гасырлар юлы, татар юлы озын һәм катлаулы. Татар юлы такыр булмаса да, ул мең тапкыр изге һәм мактаулы. Ул юлларга гөлләр сибелмәгән. Без үзебез сибик ул гөлләрне, татар юлы киләчәккә бара. Без күрәрбез микән ул көннәрне? Кем генә юк татар арасында? Нинди уйлар татар баласында? Татар юлын кемнәр ярып барыр? Кемнәр калыр татар арбасында? Безнең башка барыр юлыбыз юк. Юлыбыздан язмый татарларым. Ходай безгә шушы юлны язган. Юлдан язу язык татарларым.